Уважаемые коллеги, 5 футбольных манежей объявляю открытыми. Поздравляю вас всех. Татарстан президенты Рустам Минниханов туры элемтеуша республиканың 5 районында шул исәптән Зәйдәдә футбол манежын ачыкты игълан итте. Телекүпер президент зәйләләрне мөһим вакыйга белән котлады. Спорт энергиясе футбол манежын ачуда республика дәүләт хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин катнашты. Район башлыгы Разиф Кәримов яшь футболчыларга уңышлар теләде. Для зрителей этот манеж необходим. И большое спасибо, конечно, строителям. Своевременно этот объект начали строить и завершили. Яңа объект шәһәрнең физкультура сәламәтләндерү комплексы янәшәсендә сафка бастырылды. Футболны үз итүчеләр өчен биредә барлык шартлар тудырылган. Манеж универсаль мәйданчыклар төзелеше республика программасы буенча төзелә. Появился такой прекрасный манеж. Сегодня наши дети не могут говорить, что у них нет места. Они самые счастливые и самые радостные. Посмотрите на их глаза, и этим будет все сказано. Биредә 12 кешелек 2 киенү шишенү бүлмәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү һәм тренер кабинеты булдырыла. Ябык манеж киләчәктә зур мөмкинлекләр ача. Монда 5 тренер эшләячәк, 200-гә якын бала шөгыльләнә алачак. Раньше мы занимались на стадионе, одевались очень, было холодно, неудобно. А сейчас у нас появился манеж, и сейчас нам очень стало тепло и удобно, уютно. Всегда тепло, всегда есть душ и туалет, это все есть. Өсте ябык футбол манежында ел әйләнәсе әлеге спорт түры белән шөгыльләнергә менә дигән мөмкинлек булачак. Бу көнне футбол манежы шулай ук Әгерҗе, Бөгелмә, Чистай районнарында һәм Әлмәт шәһәрендә дә кулланылышка тапшырылды. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.